Россия Федерациясы федераль жиынының Дәүләт Думасына сайлаулар жидди тәртип бузуларсыз узган. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта Үзәк сайлау комиссиясе җитәкчесе Андрей Кондратьев хәбәр итте. Ул тагын бер кат тавыш бирү нәтиҗәләренә йомгак ясады. Журналистларның сорауларына җавап бирде. Бу сайлаулар иҗтимагый контроль дәрәҗәсе буенча моңарчы күрелмәгән сайлаулар буларак тарихка кирип калдылар. Сиясий партияләрдән һәм иҗтимагый оешмалардан 16 меңнән артык күзәтүче, участокларда видео теркәү, ихтыяр белдерү һәм тавышларны санау барышының ачыктан-ачык системасы. Сайлау комиссияләре әгъзаларының да бурычлары артты. Мы видим, что не было столпотворений, не было. Сайлау участокларында ыгы-зыгы күзәтелмәде. Кешеләр тыныч шартларда ашыкмыйча үз тавышларын бирде. Тавыш бирүне ичкенгә биреләү үзен уңаяктан күрсәтте. Бу яхшы карар. Киләчәктә дә без әлеге вариантларны куллануны күз алдында тотабыз. Гражданнарның сайлау хокукларын координацияләгән барлык ведомстволар, сәламәтлек саклау министрлыгына, Роспотребнадзорга, Ичке эшләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыкларына аерым рәхмәт сүзләре әйтелде. Андрей Кондратьев тагын бер кат саннарны искә төшерде. Участокларга сайлаучыларның 79% диярлек килгән. Сәяси конкурентлардан зур айырма белән җиңүне бердәм Россия яулады. Икенче урында КПРФ. Шулай ук ЛДПР һәм Справедливая Россия за правду партияләре лидерлар арасында. Журналистларның сораулары арасында Мәскәү үрнәгендә республикада дистанцион электрон тавыш бирүне куллану мөмкинлеге. Техник яктан Татарстан моңа әзер. Шулай да соңгы карар экспертлар белән иҗтимагый фикер алышулардан соң кабул ителә. Электронное голосование – это дополнительное. Электрон тавыш бирү гадәти тавыш бирүне алыштыра алмый әлбәттә. Ул сайлаучыларга тавыш бирүдә катнашу өчен истәмә мөмкинлек булып тора. Фикерләрне уртага салып сөйләшкәннән соң уртак бер карарга килергә мөмкин. Үзәк сайлау комиссиясе күзлегеннән караганда, без электрон формада тавыш бирүне оештырырга әзер. Участокларда вакцинация пунктларын оештыруны аерым билгеләп үттеләр. Алар 848 иде. Грипптан һәм ковидтан прививканы 24 мең кеше ясаткан. Дума кампаниясеннән тыш аерым округларда республика парламенты һәм җирле совет депутатларын сайлауларда узды. Муниципаль сайлауларга нәтиҗәләр, территориаль сайлау комиссияләре республика үзәк сайлау комиссиясенә мәгълүматларны тапшыргач бераз соңрак ясала. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.